Шәмсия Җиһангированың иҗат кичәсен Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Миргариф Ханнанов ачты. Шәмсия шигыренә Софиян Ибрахимов иҗат иткән җыр Мөслимнең гимнына әйләнде. Беренче булып тәбрикләү сүзләрендә район башлыгы Рамил Муллин җиткерде. Алла Тәгалә сезгә киләчәк тормышыгызны иминлеге белән бирсен иде, иҗат җимеше саемасын иде. Без инде киләчәктә дә сезнең иҗат җимешләрегезне күреп, шатланып, әлбәттә үзебезнең балаларыбызга аны җиткереп, үзебез аның белән хисләнеп, матур итимезгә барыбызга да ирешергә насыйп булсын. Якташыбызны Татарстан язучылар берлеге рәисе Рукаил Зайдулла җитәкчелегендә бер төркем язучылар тәбрикләде. Татарстан язучылар берлегенең Әлмәт бүлеге делегациясе да теләкләрен җиткерде. Шәмсия ханымның иҗат кичәсе Мөслимдә шулкадәр матур үтте, якты үтте, җылы үтте. Әлбәттә аның иҗаты моңа лаек. Мин үзем дөресен әйткәндә туган ягымнан ваз кичә торган кеше түгел, ләкин беренче тапкыр үземнең Мөслимдә тумавыма үкенеч хисе кичердем. Без аны белән туганнар. Туганнар, җиннәребез бер туган. Хисләр ягыннан, уйлар ягыннан, дөньяга караш ягыннан. Әле менә шушында килер алдыннан мин WhatsApp-тан кәгазьгә төшердем язышканны. Без аның белән бер языша башласак, шигъри рәвештә язышабыз. Чарада Бөтен дөнья татар конгрессының башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илгиз Халиков та катнашты. Илгиз Халиков якташыбызга Бөтен дөнья татар конгрессы халыкара берлегенең татар милләтенә күрсәткән олуг хезмәтләре өчен медален тапшырды. Шәмсия апа, менә дөрес әйтелде, ул һәрвакыт безнең татар халкыбызның, милләтебезнең сагында торды, тел сагында, мәдәният сагында. Аның бөтен эшчәнлеге, аның бөтен хезмәте милләт өчен. Кайда гына эшләсә дә, китап нәшриятендә, радиода, ул һәрвакыт татарлар белән бергә булды. Ул һәрвакыт татарларны алга төртте, җыйды. Шагыйрәне якташлары, иске Карамалы һәм Баек авыл җирлекләреннән килгән делегациялар, туганнары котлады. Шәмсия ханымның Болгар радиосындагы хезмәттәшләре тәбрикләүләрен экраннар аша яңгыратты. Кичәдә Шәмсия ханымның шигырьләре, аның шигырьләренә иҗат ителгән җырлар яңгырады. Район үзешчәннәре белән бергә Шәмсия Җиһангированың әсәрләрен Галиәскәр Камал исемендәге театр артисты Ришат Әхмәдуллин, Татарстанның атказанган артисты Габидулла Хөрмәтуллин һәм яшь җырчы Гөлҗихан да башкарды. Гөлҗихан Шәмсия апаның кызы Гөлназ Җиһангированың сәхнә тәхәллүсе. Мин үземне Мөслим кызы дип хис итәм, чөнки мин менә шушы җирдә ялан тәпи йөреп, чишмә суларын ичеп, минем газиз дәванем пешергән ипиләрне ашап, аудашларым белән аралашып үскән кыз. Һәм үземнең Мөслим кызы булуым белән шиксез горурланам. Менә бүгенге кичә ничек матур узды. Кешеләр теге пандемия дигәнгә дә карамастан, озын юллар димичә, бик ераклардан килгәннәр әнине яратып, хөрмәт итеп. Шәмсия апаны инде аны татар мөхитендә белмәгән кеше юктыр. Аны теге безнең Татарстанда гына түгел, җир шарында беләләр. Шуңа күрә Шәмсия апа ул безнең үз көче белән шундый гүрләргә менеп җиткән кеше. Һәм инде яшь поколениегә ул үрнәк булып тора. Кичәдә кызы Гөлназ белән бергә Шәмсия апа үзе дә җырлады. Казаннан кайткан якташларыбыз Рәис һәм Расих Шәйхелисламовлар, Рәшит һәм Филим Вилдановлар да котлауларын җиткерде. Алар Шәмсия апаның шагыйрә, җырчы булудан тыш уңган хуҗабикә, аш-су устасы һәм гаҗәеп бакчаучы булуын да билгеләп үтте. Без бүген Шәмсия Җиһангированың юбилеена багышланган үзебезнең күргәзмәбезне тәкъдим итәбез. Шәмсия апаның йортыннан алынган сәгать, аның туган йортыннан алынган сәгать, аның карават япмасы, безгә буларны инде Баек урта мәктәбе тәкъдим итте бу экспонатларны. Шәмсия апа үзенең искитмәле, матур пөхтә тегелгән күлмәкләрен тәкъдим итте. Аның эш күлмәге, аларның инде Шәмсия апа үз кулыннан теккән. Мәдәният йорты фойесында Шәмсия апаның шәхси әйберләреннән күргәзмә эшләде. Биредә шагыйрәнең киемнәре, аның өчен кадерле ядкарлар куелган иде. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.